Esenmisiz, efirde yoğunluklar çağrılışı stüdyoda Liliya Gatsina olğataba koybir temalar turunda. Недалеко от деревни Осьмушкина большая пробка. В чем причина? Об этом более подробно расскажет Эльмира Гайнудинова. Средства гигиены, теплая одежда, носки, медикаменты и многое другое. В Набережных Челнах проходит очередная отправка шефской помощи «Ердем Енеше. Помощь рядом». Подробнее об этом в материале Лилии Гатиной. Жители дома 2819 жалуются на грязь в подъезде. Как часто проводится уборка, выяснила Резида Шаймарданова. В Челнах началась подготовка к Новому году. Подробнее расскажет Христина Балабанова. Şolda Şahar Sovetinin 17-ci отырышы уздам депутатлар 9 мәсьәләне карадылар. Шул исәптән мэр Нөл Мәгдиевнең хәрби хезмәткәрләренең гаиләләренә ярдәм итү инициативасы хупланды. Толырак киләсе материалда. Шәһәр Советы утырышында депутатлар корпусы тарафыннан 2023 һәм 2004 елларга шәһәр бюджеты, башкарма комитет структурасы, муниципаль милекне приватизацияләү тәртибе һәм башка мәсьәләләр каралды. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасары бюджетта нинди үзгәрешләр көтеләчәген дә әйтте. Предусмотреть денежные средства на организацию новогодних мероприятий и приобретение подарков для детей из малообеспеченных семей, детей сотрудников муниципальных учреждений, детей военнослужащих, призванных на военную службу Вооруженные силы Российской Федерации в рамках специальной военной операции в сумме 12 миллионов рублей. Шулай ук утырыш барышында махсус хәрби операция кысаларында хәрби хезмәткә чакырылучыларның балаларын бакчага йөрткән өчен түләүдән азат итү мәсьәләсе дә каралды. Бу максатларга 20 миллион сум акча бүлеп бирелгән. Хәзерге вакытта 900-гә якын бала мәктәптә бушлай ашый, 500-гә якыны балалар бакчасына йөри. Әлеге чыгымнар шәһәр бюджетыннан түләнәчәк. В части освобождения от налогов на имущество. Я посмотрел, что ряд актов есть там. Дать отсрочку, еще чего-то. Ну, отсрочка – это вопрос такой, потом придется за это дело все равно платить. Мы поэтому никаких отсрочек не даем. Мы четко, внятно и понятно всем сказали, что мы такое решение принимаем. Шулай итеп, мобилизацияләнүчеләр һәм алга тимер батальоннарында катнашучылар шәһәр советы карары белән мөлкәт һәм транспорт салымыннан түләүдән азат ителә. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Тукай районы Эжмәкәй авылынан ерак түгел куркыныч авария булган. Онда Nissan Skyline белән Great Wall машиналары бәрелешкән. Бәрелеше шул кадәр көчле булган, җиңел машинаның алгы өлеше җимерелгән. Машина йөртүче һәм пассажир алынган җәрәхәтләрдән ашыгыч ярдәм килгәнче үк урында үлә. Вакыйга урыннан беренче нечкәлекләр турында хәбәрчебез сөйли. Котышкыш авария иртәнге 6 сәгать 40 минутта Ярчалы водозабор юлының 5-нче километрында була. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә машина йөртүчене һәм пассажирларны автомобильдән чыгару өчен Nissan Skyline кисәргә туры килгән. По предварительным данным, водитель черного кроссовера Great Wall, управляя транспортом, не выбрал безопасную скорость, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение со встречной автомашиной Nissan. Йөртүче һәм аның пассажиры алган җәрәхәтләрдән үлә. Nissanның икенче пассажиры һәм кроссовер йөртүчесе төрле дәрәҗәдәге җәрәхәтләр белән ашыгыч медицина ярдәме күрсәтү хастаханәсенә китерелә. Үлем белән бәйле транспорт һәлакәтеннән соң берничә сәгать узгач, юлда зур бөке барлыкка килә. Ашыгыч ярдәм машинасы һәм йөк машинасы созлык тузагына эләгә. Автомобиль сөючеләр билгеләп үткәнчә, аларның юлы шактый тор, һәр якка бер хәрәкәт полосасы. Бу участокта юл транспорт хәрәкәтләре булгалый, әмма бу үлем белән бәйле беренче авария. Вот эта черная грязь получается тот же самый гололед. Сыро. Из-за этого все вот происходит. И несоблюдение дистанции летают шахматисты. Я говорю, шахматистов очень много развелось. Поток большой сейчас идет, очень большой. Что с утра, что вечером поток идет. Я думаю, все-таки здесь не то, что светофоры, может, это лежачий полицейский поставить надо еще дополнительно. Потому что здесь все время летают, и аварии случаются часто. Во время дождя и снега, вот осенью, весной, лучше снижать скорость. Здесь постоянно ДТП происходит. Тукай районында 11 айда барлыгы 61 юл транспорт хәрәкәте булган. Хәрәкәтләр нәтиҗәсендә 12 кеше үлгән, 80-нән артыгы имгәнгән, шуларның 11-е балалар. Резида Шаймарданова, Эльмира Гайнудинова, Артем Колесов, яңалыклар.
Тәгәрмәчләрне алыштыруны сузмаска һәм вакытында җәйгесен кышкыга алыштырырга кирәк. Шиномонтаж хезмәткәрләре шулай ук дип киңәш итә. Һава торышы начарлана, бураннар һәм кар ява. Үзеңне һәм автомобилеңне ничек сакларга? Бу хакта без алдагы материалда сөйләрбез. Наталья Зуеваның иртәсе шиномонтаждан башланды. Автоледи сүзләренчә, ул күршеләренең җәйге резинаны кышкыга алыштыра башлавын күргән. Шуңа күрә ул да быел тимер атын иртәрәк киендерергә булган. Обычно позднее меняем, потому что ждали непогоду, снег, когда гололедица, решили не тянуть с этим делом, поменять быстрее, чтобы не было никаких форс-мажорных обстоятельств. Кайбер автомобильчеләр шулай ук кышкы резинаны үз вакытында алыштырырга карар кылган. Ике атналык шина осталары хезмәтенә ихтыяҗ арткан. Везде очереди. Вот я сюда приезжал, здесь тоже очередь была. Поехал в другую шиномонтажку, в третью. Потом обратно круг дал, вернулся туда, смотрю, здесь уже более-менее свободно. Одна машина передо мной стояла. На удивление, в этом году челнинцы начали переобуваться с 15 октября. То есть, обычно, недели на две все задерживались. Увеличение произошло на этой неделе, так как по ночам уже минус, порой снег выпадает, а в данный момент летняя резина, она уже, в принципе, не работает. Шуңа күрә шина осталары резинаны алыштыруны сузмаска киңәш итә. Өстәвенә һава шартларының начар булуы көтелә. Буран, бозлавык, түбән температура. Дәүләт автоинспекторлары да үз киңәшләрен бирәләр. Летняя резина, она более жесткая по сравнению с зимней, и с наступлением минусовых температур, соответственно, колеса резины дубеет, и тормозной путь, соответственно, увеличивается, а тем более, если отсутствуют шипы, то нет зацепа с поверхностью дороги. Ради Катиков билгеләп үткәнчә, машина йөртү стиле дә үзгәрергә тиеш. Тизлек режимы сәгатенә 40-50 километрдан артмаска тиеш. Ян араны да, дистанцияны да арттырырга кирәк. Булар барысы да юлларда аварияләрне киметергә мөмкинлек бирәчәк. Фазилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. 28 ноября. ДК КамАЗ. «Щелкунчик». Волшебная зимняя сказка в постановке Государственного академического театра «Русский балет». Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун».